Үткәннәрем аша милләтемне барлыйм. Татарлар күбесенчә Ауразия кыйтгасында яшәгән төрки халык. Дөньяда 7 миллионга якын татар бар дип исәпләнә. Татарлар өч төркемгә бүленәләр. Идел буе Урал, Себер, Әстерхан. Татар этнонимының Ауразиядә пәйда булуы унөченче гасыр башына бәйле. Татарларның берничә язуы булган, рун язуы, гарәп язуы, латин язуы һәм кириллица. Татарларның милли киемнәре булган. Татарларда хатын-кызлар калфак кияләр, алъяпкыч кияләр, ә ир-атларда төп әйбер булып түбәтәй саналган. Бүгенге көндә дә татарларның милли киемнәре киң кулланылышта. Татарларда өйләр менә шушындый булган, матур итеп төрле бизәкләр, татарча бизәкләр белән бизәлгән булган. Һәм инде бу бизәкләр тәрәзә кашагаларында да, чигүләрдә чагылыш тапкан. Татарларның милли гореф-гадәтләре, йолалары бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Иң матур, Иң зур бәйрәмнәрнең берсе, Корбан гаете, Ураза бәйрәме, Сабантуй бәйрәмнәре. Сабантуй бәйрәме язгы кыр эшләре беткәч, татар авылларында рәхәтләнеп торып матур итеп йомгак ясау максатыннан үткәрелә. Анда төрле татар халык уеннары, милли көрәш, ат чабышы, чүлмәк вату төп уеннарның берсе булып исәпләнә. Татарларның үзләренең чәкчәк, талкаш, кәләвә, өчпочмак милли ризыклары булып санала. Без татарлар, болгар татарлары, себер татарлары, нугай татарлары, мишәр татарлары, керәшен татарлары, тагын бик күп, бик күп татарлар. Төрле-төрле исем белән йөртсәк тә без, Төрле-төрле җирдә яшәсәк тә, тик бер генә туган телебез, татар телебез. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Өзелеп-өзелеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен. Мескен булып торган 300 елда Тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, Күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, Сызылып-сызылып чыга күңелемнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым. Ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым. Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзалмадым, бардым җырлаучыга. Дидем, Кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа, Бу көй була, диде, Әллүки. Кызларым кич утырырга килгәнче, самавырымны кайнарга куярга кирәк. Өйләремне дә бераз тәртипкә китереп аласы бар. Әнә, килделәр дә бугай үзләре. Рәхим итегез, кызлар! Исәнмесез, кызларым! Менә кичке чәйгә үзебезнең тәмле чәкчәкне алып килдем. Бигрәк тәмле булган, рәхмәт инде, кызым, бигрәк матур. Мин дә буш кул белән килмәдем, өчпочмаклар алып килдем. Уңганнар үзе, карагыз әле. Ә минеке, гөбәдия. Бигрәк тәмле татар халык ашы гөбәдия. Миндә кәнфитләр. Кәнфит белән рәхәтләнеп чәй эчәрбез. Кызлар, әйдәгез әле, самавырым кайнаганчы, үзебезнең кул эшләре белән шөгыльләнеп, бераз гына моңаеп алыйк әле. Былбылым, вай былбылым, Агыйделнең камышы. Ай былбылым, ай былбылым, Агыйделнең камышы. Таң алдыннан чү-чү. Әйдә, кызым, уйныйбыз. Йөзек кемдә? Сикереп бас. Миндә, миндә. Нишләтәбез Зәринәне? Биетәбез, биетәбез, матур бии. Юк, юк, үзем биемим. Әйдәгез бергәләп биибез, кызлар. Кызым, самавырым кайнап чыкты бугай. Кайнаган, кайнаган. Кызлар, әйдәгез әле самавыр чәе белән тәмләп чәй эчәргә рәхим итегез. Кадерле дуслар, сез дә менә шушы үзебезнең татар самавырыннан тәмле чәй эчәргә, татарның тәмле милли ризыклары белән авыз итәргә рәхим итегез безнең янга. Әй, татарым, яшисең син, Минзәләмдә, туган җиремдә. Горур булып, ярдәмләшеп, яшик әле туган илемдә. Шушы яктан, шушы туфрактан без китә калсак, үзбез бер якка. Таллар җырлап, чишмәләре чыңлап, өянкеләр елап озата. Таллар җырлап, чишмәләре чыңлап, өянкеләр елап озата. Таллар җырлап, чишмәләре чыңлап, өянкеләр елап озата. Шушы яктан, шушы туфрактан без читтә йөрсәк, шуңа күрәдер. Чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Чишмә чыңлап, өянкеләр елап, таллар җырлап төшкә керәдер. Шушы якта, шушы туфракта язсын әле безгә яшәргә, татарыма яшьнәп яшәргә. Эй, татарлар, татарлар, иманлы горур җаннар, кыю лачын ташын коя, шундый безнең татарлар. Эй, татарлар, татарлар, югалмасын кыйблалар, безне көчле милләт иткән телебез, динебез бар. Без татарлар барлык милләткә дә хөрмәт белән карыйбыз. Татулыкны, тигезлекне кыйбла итеп саклыйбыз.